إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه اجمعين وعلى من تبعهم باحسان الى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله كثيرا وسبهوه بكرة وأصيلا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا Бөтен галәмнәрне үзенең кодрәте белән бөтен мәхлукатларны, бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, галәмнәрне тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһу субханаһу ва таалагә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәна мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да саулык, сәламәтлек, җаннарыбызга тынычлык, гаиләләребезгә татулык, балаларыбызга бәхет, тәүфик, һидаят насыйп кылса иде. Бездән дога өмет итеп торучы әти-әниләребезгә, әби-бабайларыбызга Аллаһ субханаһу ва тааля рәхимле, шәфкатьле булып, хата гөнаһларын гафу кылса иде. Кыямәт көннәрендә һәр барчаларыбызга да Фирдәүс җәннәтләрендә очрашуны Аллаһ субханаһу ва тааля насыйп кылса иде. Амин я раббал аләмин. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Я әйюһәлләзина аману". Барыбыз да шушы мөрәҗәгатьнең нинди мәгънәгә ия икәнлеген аңлыйбыз булса кирәк. Аллаһ Тәгалә дәшә, мөрәҗәгать итә. Я әйюһәлләзина аману, әй мөэмин мөселманнар, әй Аллаһка ышанучылар, ди. Хәзер без Аллаһ Тәгаләнең бәндәләре буларак Ияка нәгъбуду вә ияка нәстәгыйн, Сиңа гына гыйбадәт кылабыз, Раббым, дип әйтүчеләр, без бит Синең колларың дигән сүз. Ияка нәгъбуду вә ияка нәстәгыйн, Синнән генә ярдәм сорыйбыз. Кемнән? Хуҗабыздан, Раббыбыз Аллаһ Тәгаләдән. Һәм ул шушы Раббыбыз, шушы патшабыз Безгә үзе мөрәҗәгать иткән вакытта халәтебез нинди булырга тиеш? Аллаһ Тәгалә үзе безгә дәшә, Йә әйюһәлләзинә әмәну, әй ышанучылар, ди. Миңа ышанучылар, Коръәнемә ышанучылар, пәйгамбәремә ышанучылар, Ахирәт көненә ышанучылар, ди. Хәзер без бөтен барлыгыбыз белән үзебезне мөэмин мөселманнарга санап Аллаһ Тәгаләгә әйтәбез, Әй Раббыбыз, Син безнең Раббыбыз! Боер безгә, Раббыбыз, боер! Ни кушасың? Колагыбызны салдык, күңелебезне бирдек. Аллаһ Тәгалә әйтә, Йә әйюһәлләзинә әмәну дигәч, Узкуруллаһа зикран кәсира. Аллаһы Тәгаләне күп итеп искә алыгыз, ди. Күп искә алыгыз. Узкуруллаһа зикран кәсиран, күп итеп, ди. Коръәндә, җәмәгать, бердәнбер әмер, Аллаһ Тәгаләнең әмере, күп итеп эшләгез дип әйтә торган әмере ул зикер, Аллаһыны искә алу. Ул бисмилләһ, ул әлхәмдүлилләһ, ул сөбханаллаһ, ул Аллаһу әкбәр, ул лә иләһә илляллаһ, ул лә хәүлә вә лә куәтә илля билләһ, ул ишектән кергәндә, чыкканда, мәчет, мәчеткә кергән вакытта, мәчеттән чыккан вакытта, киемне, яңы кием кигән вакытта, Йокларга яткан вакытта, йокларга яткач, башыбызны, башыбыз астына уң кулыбызның учын куеп, дога кылган вакытта, ул йокыдан уянгач укый торган дога, ул сәфәргә чыккан вакытта укый торган дога, ул яңы өйне, яңы өйгә кергән вакытта укый торган дога. Ул яңа айны күргәч укый торган дога. Аллаһ Тәгаләне зикер итү. Ибраһим алейһиссәлам җимешне капкан саен Аллаһ Тәгаләне зикер итә торган булган. Аллаһ Тәгаләне искә ала. Җимеш капкан саен. Менә мәсәлән, әгәр болынга җиләккә бардык икән, Җыйган вакытларыбызда Аллаһ Тәгаләне зикер итик. Без су сипмәгән, без карамаган, без кояшын чыгармаган, без утыртмаган Аллаһ Тәгалә болыннарда безнең өчен, Мәгез, бәндәләрем, сыйланыгыз, ризыкланыгыз, ашагыз! Дип әйтеп, безгә биргән нигъмәтләре өчен Аллаһ Тәгалә шөкер итәргә куша. Ничек була шөкер итү? Телебез белән Аллаһ Тәгаләне зикер итәргә кирәк. Күрдең, Сөбханаллаһ, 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 эре-эре пешкән җиләкләр, Сөбханаллаһ, мәтрүшкәләрне күрдең, Сөбханаллаһ, каен себеркеләрен күрдең, үзең мунчалар керә торган, чабына торган, Сөбханаллаһ. Бөтенесе, Аллаһ Тәгалә әйтә, Һүәлләзи җәгалә ләкум мә фил арди җәмиан, бөтен нәрсәне адәм баласы өчен, сезнең өчен бар иттем, ди. Һүәлләзи җәгалә ләкум мә фил арди җәмиан, бөтен әйберне, җир йөзендәге бөтен, урманга керәсең, анда кура җиләге, анда гөмбәләр, андагы башка әйбер, Җиләк-җимешләр, санап бетереп булмый торган, Аллаһ Тәгалә әйтә, Вә ин тәгудду нигъмәталлаһи лә тухсуһа, әгәр дә саный башласагыз, һич санап бетерә алмассыз, ди Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләрен, ди Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә. Шуңа күрә Ибраһим галәйһиссәлам җимешне капкан саен, Сүбхәналлаһ, әлхәмдүлилләһ, Аллаһу әкбәр! Бисмилләһ генә түгел, җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Аллаһ Тәгалә, ди, бәндәсе, ди, ризыкны капкан вакытында бисмилләһ дип әйтүен ярата, ди. Капкан саен. Без баштан гына әйтәбез, җәмәгать. Капкан саен, бисмилләһ. Чын күңелебез белән, Аллаһының исеме белән. Һәм аннарысын, ди, ашаганнан соң, әлхәмдүлилләһ. Ризыгыбызны йоттык, әлхәмдүлилләһ. Чөнки чәйнәү генә түгел, аның тәмен тату гына түгел, йотуыбыз да нигъмәт. Йота алуыбыз да нигъмәт. Аның ашказанына төшүе нигъмәт. Аның анда эшкәртелүе нигъмәт. Аллаһ Тәгаләне искә алу аркасында бөтен нәрсә бәрәкәтлегә әйләнә, чөнки, җәмәгать. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, күп итеп искә алыгыз, ди Аллаһ Тәгаләне, ди. Һәм менә без хәтта ишетелеп тора, ишетелеп тора. Мәчеткә кергән вакытта да җәмәгать сөйләшә-сөйләшә, каты тавыш белән Әле мәчеткә, мәчет бусагасын атлап кергән вакытта да безнең дөньябыз калмый, мәчетнең бусагасының теге ягында калмый нишләптер, җәмәгать. Аллаһыны искә алмыйбыз. Кем нәрсә сөйләшә, кемнең нинди проблемасы бар. Калдыр проблемаңны теге якта, җәмәгать. Укы пәйгамбәребез укыган доганы. Белмим димә, синең башың бар, синең хәтерең бар, синең зиһенең бар, үзеңә кирәк әйберне бик яхшы истә калдырасың. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм, Аллаһуммә фтахли әбвәбә рахмәтикә. Әй Раббым, үзеңнең рәхмәт ишекләреңне миңа ач, дип сорап дога кыла. Пәйгамбәребез дога кыла. Анарга бит рәхмәт ишекләре ачылган, ләкин ул сорый. Үзенең өммәтенә дә өйрәтә. Кыска гына, Аллаһуммә ифтах ли әбваб рахмәтик. Биш сүз. Әй Раббым, үзеңнең рәхмәт ишекләреңне ач, дип дога кылабыз. Кемгә рәхмәт ишекләре кирәкми, Аллаһ Тәгалә? Чыккан вакытларыбызда, сул аягыбыз белән чыккан вакытта, Аллаһуммә инни әсьәлүкә мин фадликә, шулай ук биш сүз. Эй Раббым, мин синең үзеңнең рәхмәтеңне сорыйм. Чыккан вакытларыбызда. Зикер ит. Базарга кергән вакытта да зикере бар. Җил искән вакытта Пәйгамбәребез куркып, Гад кавымына килә торган җил булмасын, җимерә торган җилләр булмасын дип дога кылган Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Дога, тәсбих, тәкбир, тәһлил, бөтенесе зикер, Аллаһ Тәгаләне зикер итү. Әбу Һурайраның радияллаһу анһу көнлек тәсбихы 12 мең булган. Көнлек тәсбихы. Йокларга ятар алдыннан тиенләп куйган 1000 тиен. 1000 данә тиен җебендә, 1000. Шушы тиеннәр буенча 1000 тапкыр тәсбих әйтми торып, йокыларга ятмый торган булган. Тәсбих, Аллаһ Тәгаләне зикер итү. Нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Фәзкуруни Бакара сүрәсендә. Фәзкуруни әзкуркум. Эй, мөэмин, мөселман бәндәләр, мине искә алыгыз, ди. Каршысы нәрсә? Шуның җәзасы, бүләге нәрсә? Әзкуркум, мин сезне искә алырмын, ди. Мине искә алыгыз, ди. Күп искә алыгыз, һәм мин сезне искә алырмын, ди. Кемгә кирәкми без Аллаһ Тәгаләнең искә алуы? Рәхәт вакытларыгызда гел Аллаһ Тәгаләне зикер итү белән, җәмәгать, үземне дә һәм сезне дә чакырам Аллаһ Тәгаләне гел зикер-тәсбих белән искә алырга. Тәүбә, истигъфар белән искә алырга. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм һәр вакытта нинди генә халәттә булса да Аллаһ Тәгаләне искә ала торган була. Аллаһ Раббыбыз әйтә, хәтта җомга намазына чакырганнан соң, җомга намазы укылып тәмам була. Җомга намазыннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва иза кудиятис салату". Әгәр дә намаз укылып тәмам булса ди, җомга намазы, Фәнтәширу фил арды, җир йөзен, йөзенә таралыгыз, ди. Җир йөзенә таралыгыз. Вәбтагу мин фадлилләһ. Аллаһ Тәгаләнең фазлы һәм рәхмәте белән сезгә бирелгән нигъмәтләрне җыегыз, ди. Алыгыз, ди, кулланыгыз, ди. Кем кая китә? Дөнья эшләрегезгә таралыгыз, ди. Вәбтәгу мин фадлилләһ, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, ди. Үзебез табабыз дип уйламагыз, ди. Бу Аллаһның рәхмәте, ди. Аннары әйтә, Вәзкуруллаһа кәсиран. Күп итеп дөнья эшләрегезне эшләп йөргән вакытларыгызда, ди, гел зикер итегез Аллаһ Тәгаләне, күп зикер итегез, ди. Һәм шуның нәтиҗәсе булып нәрсә килә? Ләгалләкум туфлихун. Сезнең бәхетегез, сезнең котылуыгыз, дөнья һәм ахирәтнең бәхетенә ирешүегез, ди, шушы зикерләр аркасында, ди. Әбу Һурайрадан сораганнар, ни өчен шуның хәтле 12 мең тапкыр тәүбә истигъфар кыласың? 12 мең! Дип сораганнан соң, Әбу Һурайра әйтә, радыяллаһу ганһу, Уриду ән әфтәккә нәфси минән нар, ди. Мин үземне, үземнең, ди, җанымны, ди, рухымны, тәнемне, үземне, ди, җәһәннәм газабыннан коткарасым килә, ди. Аллаһ Тәгаләне һәрвакытта зикер итәргә гадәтләнергә кирәк. Кайтып киттек, барган вакытларыбызда Субханаллаһ дип, Әлхәмдүлилләһ, Аллаһу әкбәр. Вә лә хәүлә вә лә куввәтә илля билләһ. Җәмәгать, кем нәрсәне яратса, шушыны искә ала. Гел шушыны искә ала. Чыкты, шуны искә ала. Инде туйдырдың, инде һаман шуны әйләндерәсең дә шуны сөйлисең, әйләндерәсең дә шуны сөйлисең дип әйтәбез. Нәрсә уеңда, кеше гел шуны искә ала икән. Кем нәрсәне ярата? Әгәр җәмәгать адәм баласы Аллаһ Тәгаләне ярата икән, белеп була аны зикер итүеннән. Аллаһны зикер итүеннән белеп була. Зикер итә Коръән белән. Ничә аять Коръән укыдың бүген? Аллаһ Тәгаләнең сүзе булган Коръәнне инде атна буе тотып карамадың икән, укымадың икән, Ай, хәсрәт! Китап киштәңнән төшмәде икән. Җәмәгать, Коръән уку, зикр итү Аллаһ Тәгаләне. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, "Һәзә зикрун мубаракун әнзәлнәһу". Бу ди мөбарәк булган зикерне ди, мөбарәк булган зикерне без иңдердек сиңа ди. Мөбарәк булган, бәрәкәтле. Әгәр шуны укыдың икән, бөтен дөньяң бәрәкәтле була. Эшләрең, ашавың, ризыгың һәм башка бөтен нәрсә бәрәкәтле була. Һәзә зикрун мөбаракун әнзәлнә. Зикер, Аллаһ Тәгаләне зикер итү. Шуңа күрә, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләне зикер итү ул мөэмин мөселманнарның сыйфаты. Аллаһ Тәгалә мөселманнарны әйтә һәм монафикъларны әйтә, җәһәннәмгә керә торган монафикълар турында әйтә. Алар да Аллаһ Тәгаләне искә ала икән. Алар да Аллаһ Тәгаләне искә ала, ләкин бик аз ди. Иннәл мунафикыйнә юхадиуна Аллаһа. Монафикълар Аллаһ Тәгаләне алдыйлар, ди. Ягъни алдарга тырышалар. Без мөселман дип әйтеп. Ва хуа хадиухум. Аллаһ Тәгалә аларның үзләрен алдар, ди. Ничек иттереп? Сират күпереннән узган вакытта аларның нурлары бар. Нурлары сүнә кинәт кенә, капылт кына кинәт кенә нурлары сүнә. Мөселманнар алдан баралар, нурлары бар. Монафикълар әйтәләр, Туктагыз, безне көтеп торыгыз, нурыгыздан без дә файдаланыйк әле, караңгы бит. Мөселманнар әйтәләр, Борылып кайтыгыз да дөньяга, нурны эзләгез. Дөньяда эзләгез нурны. Сез нурны кәсеп итәргә тиеш идегез, дип әйтәләр. Ләкин шул вакытта Аллаһ Тәгалә аларның араларына стена корып куя. Стенаның бу ягында мөэминнәр, анда рәхмәт, ә бу ягында газап. Аллаһ Тәгалә шулай алдый. Башта нур бирә аларга, аннары нурларын сүндерә һәм җәһәннәмгә төшерә. Монафикълар турында сөйли Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә алдар аларның үзләрен, ди, көлкегә калдырыр, ди. Дөньяда вакытта без мөселман дип алдап йөрегәннәре өчен дөньяда вакытта мөселманнарны алдаганнары өчен. Вә изә каму иләс-саләти, ул монафикълар әгәр намазга бассалар, ди, әленке-сәленке генә, ялкау гына намазга басалар, ди. Укыйсылары килмичә генә, ди, юраунән-нәс, кеше күрсен өчен, кешедән яхшы түгел дип кенә басарлар, ди. Һәм алар, элгәреге вакытта лампалар булмаган вакытта, җәмәгать, кеше кешене танымаган, мәчеткә килсә дә кич белән алар һәм иртә белән мәчеткә килмәгәннәр, безне барыбер күрмиләр, ди, танымыйлар, ди. Безне барыбер күрмиләр, танымыйлар дип әйтеп килмәгәннәр. Монафикълар иртәнге һәм кичке намазларга килмәгәннәр. Ә хәзергесе вакытта җәмәгать ялт итеп тора бөтен нәрсә. Шуның өчен монафикълар юраунән-нәс, кешеләргә күрсәтәләр ди. Кешегә күр, кеше күргән вакытта гына зикер итәләр, гыйбадәт кылалар. Вә лә язкуруналлаһа илля калилә. Аллаһыны искә алмыйлар, ди, иллә мәгәр бик аз гына искә алалар, ди. Монафикълар Аллаһ Тәгаләне искә ала. Ләкин бик аз искә алалар, ди. Шуның өчен монафикъларга ошамас өчен адәм баласына, мөэмин мөселманга күп иттереп Аллаһ Тәгаләне зикер итәргә кирәк. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Я әйюһәлләзина аману, узкуруллаһа зикран кәсира. Эй, мөэмин мөселманнар, Аллаһ Тәгаләне күп искә алыгыз, ди. Вә сәббихуху, аны мактап тәсбих әйтегез, ди. Кайчан? Букратән, иртәнге якларда, вә асыйлә, һәм төштән соң кичкә хәтле. Гел Аллаһны зикер итәргә. Шуңа күрә, җәмәгать, мөэмин мөселманнарның сыйфаты Аллаһ Тәгаләне искә алу. Аллаһ Тәгаләне искә алган очракта, Ул безне искә алачак. Әзкуру, әз, әзкурукум вәшкуру ли вә лә тәкфурун, һәм миңа шөкер итүчеләрдән булыгыз, һәм миңа көферлек кылмагыз, ди. Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрне таныгыз дигән сүз. Аллаһ биргән түгел, үзем тапкан дип әйтмәгез. Көферлек кылмагыз Аллаһ Тәгаләгә. Чөнки бөтен ризыкны мин бирәм, ди. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә Коръәндә иң күп эшләргә тиешле булган әйберне әйтә. Күп зикер итегез, ди Аллаһ Тәгаләне, күп зикер итегез, ди. Аллаһ Раббыбыз һәрбарчаларыбызга да Яралтучыбызны, ризык биреп торучыбызны, һәрвакытта эшләребезне, дөньяда вакытта эшләп йөргән вакытларыбызда, Аны һәрвакытта истә тотып, телебез белән зикер итәргә, Аңа шөкер итеп яшәргә Раббыбыз Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә насыйп кылса иде һәм иманнарыбызны куәтләсә иде. Әлхәмдүлилләһи Раббил галәмин. Акулю каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вәстәгъфируху иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Госман ибн Аффаннан хәдис килә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте ди, Кем дә кем иртәнге якта өч тапкыр Бисмиллаһилләзи ла ядурру мәә исмихи шәйун фил арды вә ла фис сәмаи вә һуәс сәмигул алим дип әйтсә һәм кич белән өч тапкыр әйтсә шушы доганы, шушы зикерне, ул кешегә кинәт килә торган бәла дә һәм бернинди зарар килмәс, ди. Бу хәдисне риваять кыла торган икенче Госман исемле сәхабә, Госман ибн Әбән, ул әйтә, Бер вакытны бер ягын парализовать итә. Кешеләр анарга карап торалар икән. Ягъни, теге доганы кылмадыңмыни, зарар килгән бит, дип. Нишләп миңа карап торасыз, ди. Мин ул доганы, ди, шушы бәла килгән вакытта, ди, шушы доганы шушы көнне кылырга оныттым, ди, шушы доганы кылырга оныткан идем, ди. Аллаһ Тәгаләнең илчесе хак әйтә. Бисмиллаһилләзи ла ядурру мәә исмихи шәйун. Аның исемен искә алган, зикер иткән вакытта Җирдә дә, күктә дә бернәрсә дә сиңа, адәм баласына, зыян китерә алмый, аның Аллаһының исемен искә алган вакытта. Вә һүәс-сәмигул галим, Ул ишетүче һәм күреп торучы, ди. Бер сәхабәне чаян чакканнан соң, скорпион, Әгузу бикәлимәтилләһит-тәммәти мин шәрри мә халак дип әйтеп, ди, Аллаһны искә алган булсаң, Аллаһ Тәгаләнең камил булган сүзләре, сүзләре белән Аллаһның үзенә сыенамын, Ул яралткан бөтен начар нәрсәләрнең зыяныннан дип әйткән булсаң, сиңа, ди, зыян килмәс иде, ди. Әгъузу бикәлимәтилләһи тәммәти мин шәрри ма халак. Гел зикер, җәмәгать, гел Аллаһ Тәгаләне зикер итү. Менә бу, җәмәгать, зикерләрне өйрәнү мөэмин мөселманнарның бурычы. Безне хәзергесе вакытта ялкаулык, ялкаулык хәттин ашып, чиктән чыгып безне ялкаулык басты. Зикерләрне өйрәнергә теләмибез. Коръән аятьләрен ятларга теләмибез. Намазга йөрергә теләмибез. Дәгъват кылырга, начарлыктан тыярга теләмибез. Изгелеккә өндәргә, саваплы эшләргә чакырырга теләмибез. Бөтен кеше үз эченә бикләнгән, үзенең дөньясы һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйткәнчә, һәрбер кеше үзенең сыерының койрыгына карап йөри. Сыерының койрыгына. Вәттәбәгътум әзнәбәл бәкар, дип Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу галәйһи вә сәлләм. Сыерыгызның койрыгы артыннан ияреп йөресез, ди. Үгезегезнең дөнья артыннан. Шуңа күрә, җәмәгать, безгә тәүфикълы, иманлы, тәкъвалыгыбыз артып китсен өчен, иманыбыз куәтле булсын өчен шушы вәгазьләр белән вәгазьләнү кирәк. Бу мәҗбүри. Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә һәр барчаларыбызны да зикер һәм тәсбих кылучылардан кылса иде. Вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Инналлаһа вә мәләикәтәһү юсаллуна галән нәби. Йә әййүһәлләзинә әмәнү саллу галәйһи вә сәллимү тәслимән кәсира. Аллаһуммә салли галә Мухәммәд вә галә али Мухәммәд кәмә салләйтә галә Ибраһим вә галә али Ибраһим иннәкә хәмидун мәҗид. Аллаһуммә бәрик галә Мухәммәд вә галә али Мухәммәд кәмә бәрәктә галә Ибраһим вә галә али Ибраһим иннәкә хәмидун мәҗид. Инналлаһа я'муру бил гадли вәл ихсан вә итаи зил курба вә янһа анил фәхшаи вәл мункари вәл баги я'изукум ләалләкум тәзәккәрун. Фәзкуруллаһал җәлиләл газыйма язкуркум вашкуруһу галә ни'амихи язидкум вә ләзикруллаһи әкбәр валлаһу я'ләму ма таснаун. Ва акыймус салах.